это безобразие. Живем как в тундре. Кукмара районы авыл җирлекләрендә узган елы эш нәтиҗәләренә багышланган халык җыеннары дәвам итә. Нәтиҗә ясаудан тыш киләчәккә планнар билгеләнә һәм хезмәт алдынгылары бүләкләнә. Ведется огромная работа по строительству. Яңа комплекслар төзү, шулай ук булган комплексларны модернизацияләр буенча зур эш алып барыла. Җыенга килүчеләр район җитәкчеләренә үзләрен борчыган сорауларны җиткерә. Я обращаюсь лично, когда же пустят автобус Лубяны и Елабуга. На уровне министра переговорю сам лично. Халык белән очрашулар ел саен уздырылуга карамастан күп кеше аларда катнашмый. Без бу хакта Кукмарада яшәүчеләр арасында оештырылган сораштырудан белдек. Ну, я же в деревне живу. Мин бит авылда торам, бик озак барырга кирәк. Денег вопросов нет. Минем сорауларым юк, барысы да канәгатьләндерә. Мин йөрмим, чөнки бу сораулар күптән хәл ителгәндер дип уйлыйм. Әмма җыелышта катнаша алмасалар да, аларның җитәкчелеккә сораулары күп. Водоснабжение у нас... Бездә су белән тәэмин итү проблемалары бар. Су башнясын капиталь ремонтларга кирәк. Берсен булса да, мәктәп янында урнаштырылган. Машина кую урыннары җитми. Җыелышта катнаша алмаучылар җирлек һәм шәһәр башкарма комитетлары җитәкчеләренә шылтыратып үзләрен борчыган сорауларны бирә ала. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.